Сит телдәрдә тел асыла, әсә теле онытылган. Туган халкым, газиз халкым, бүген һиңә нидер булган? Туган халкым, газиз халкым, бүген һине булмай аңлап, кабереңдә ата-баба яталар бит, ахзар илап. Сит кавымдар кысагында бер көн кала күрмә иреп, телһез калып бараң һин, илһез кала күрмә берүк. Туган халкым, газиз халкым, телһез, илһез калма берүк. Сит милләттең гүзәлдәрен якын күрә безнең ирдәр, балалары сит телдәрдә әсәй тиеп эндәшәләр. Сит милләттең балаларын имерәләр катын-кызлар, без элекке халык түгел. Нык үзгәргән безнең йөзләр. Йорт юарда һәм урамда туган телеңдә һин һөйләш, үз милләтеңдән үзеңә һайла һин шәп кияү кәләш. Башыңды горур күтәреп, яшә булып ут һәм ялкын. Телле бул һин, илле бул һин, йелле бул һин, газиз халкым. Сит кавымдар кысагында һин калмаҫһың бер көн иреп, туган телең, изге динең, тарихыңды яшә белеп, телле булып, илле булып, яшә халкым, бөйөк булып.